Hürmetli cemaat, endi mana ko'zni olib bo'lmaydi shu kitobdan, chunki uni men qarashtirib qo'yam qaysi chaqda. Uni boshqa ilashtilar menga bo'lak etib. Yekaterinburg shahar haqida ol kitob. Mana bu muzey deyimdi. Mayakovskiy park endi. Anda yıllar davrında Sabantuylar uzadırıya. Mina şu bir iki yıl gına indi arasında utmay başladı. Aşunda gül bayramlar uzadırıya. Tik federal Sabantuy gına butan bir stadionda uzdı indi ol. Nişançı yılını bulgan eli ol. 11 yılda men anı hatta anda kabul ettiler gubernatorda. O vaqtda Misharin degan men anda da qatnaştım. Bizden Tatarstan prezidenti Rustam Efendi Minixanov bilen tanışıp сөйләшеп turdik şunda. Менә мен әйтәсе килә, ул безнең кем Екатеринбург шәһәрендә укып чыкты, аларның да хәтерендә калды. Чөнки менә мен исемдә Екатеринбург шәһәрендә укыган чакта университетта сессия узган, сессия вакытында без җәй көнне нене нәрсә инде безне шул имтихан ул экзамен инде. Имтиханны тапшыргач, анда бер мордва кызы, ике урыс малае, без дүртәүләп троллейбус белән шунда барып чыкканык, анда шул бийдек. Ул 2 көн узадыры, хәзер юктыр инде бәлки, вакытта 2 көн, шимбә, якшәмбе 2 көн. Мин бер көнче бийдем, хатта аякларым йөрми башлады. Мин азар кайттым шунда. Инде икенче көнне мен әйтәм, йөреп булмый дисәм, юк, аякларым бәрбер йөрмәсә дә барып карыйм инде ничек кешеләр бии дигәнем. Барып җиткәнем, анда хатта әллә троллейбуста бардым, тагы туктамастан бийдем. Менә шулай ул менә бик күңелле узадыр ул безнең анда бәйрәмләр. Мен аны ничә тапкыр видео тапшырдым, анда төшердем инде. Үземә калса, безнең анда физкультура кафедрасы хатта урнашкан, кыш көнне без шул теге шөгыльләнәдек, җәй көнне шунда кафедрада шул паркта йөридерик. Инде анда бар парк лесоводов России дигән, хатта менән Комсомольская правдага язып чыгарган, безгә вакытында куштылар, вакытында безгә кушканнары нәрсә, һәр кайсыбызга бер нәрсә язып чыгарырга. Миңа шундый куштылар, кагазга язганнар, пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что. Миңа ләккән, шундый нәрсә инде девиз дип әйтсә була инде шул. Шул белән миңа ләкте парк лесоводов России. Мин шуннан яздым материал, аны хатта Комсомольская правдада бастырды ул минем материалны. Менә инде әйтәсем килә, без паркта һәм менә анда Татарская роща дип мин шул дигән минем авылдашның малай әйтәдер, ул аны алар имеш яшел роща дип кайсы атап бергән, кайсы урыс әйткән Татарская роща дип, шунда узадыр шимбә сайын биюләр. Бер вакытта хатта мин анда китеп барам, шунда музыканы ишеттем дә, инде сусыгабыз диләр менә, инде шүлләдем диләр казаклар. Инде шул музыкага килеп бии башлаганым, карасам, алар марилар бии икән. Хатта мен хата килеп алар янына биеп ятам. Шас татарлар, анда башкортлар. Бигрәк тә инде шул теге башкортка караганда татар Башкортстаннан килгән татар районнарыннан яшьләр күбесе буладыр. Алар хатта шуннан гармон белән уйнап, шул гармонга бииләр, алар үзләр шунда юллар буенча теге 8 март урамыннан баралар. Миңа сөйләделәр вакытында, анда хатта Екатеринбург, ягъни Свердловск вакытта шәһәрендә татар кафесы да булган, аны әкрен-әкрен ябып куйганнар. Хатта менә мин университетта укыган чакта бер малай, бүтән бер югары белем йортыннан миңа яныма килде дә әйтә, менә без ушы ашханада, университет ашханасында урамдагы урнашкан татарларның бәйрәмен, очрашуын айына бер тапкыр уздырасыбыз килә дип. Алар бәлки алар була чыгыш ясагандыр, кайдандыр җитәкчеләргә тегендә.
инде риза булмаганнар. Менә шуны әйтәсе килә. Нинди бу менә инде безнең ата-бабаларыбыз анда аларны безнең татарлар бик күп киң күләмендә алар авыр индустрия заводларын төзгәннәр анда. Хатта татар телендә газетләр әйтте ничә тапкыр инде. Бакыр өчен көрәш, инде нәрсә урак һәм чүкеш һәм төрле инде газетләр чыккан татар телендә. Шуңа кара инде татарлар бик күп катнашканнар шул заводларны төзергә. Карамастан вакытыннан инде теге Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить дип, аларга тыя башлаганнар. Хатта менә шул теге татар ашханасында япканнар, алар кич белән җыйналганнар, шунда татарлар чыгып торалар иде ишекләрдә, урамда ди. Менә бу хатта университетта да имеш шул ашханада айына бер тапкыр очрашырга. Әгәр дә хөкүмәт шикләнсә, ник җибәрегез әнә теге погонсыз йөргән бит адәмнәр бар, йөрсеннәр, карасыннар. Хөкүмәткә каршы бер кеше әйтәме бер нәрсә сүз? Әйтсә, менә шунда нинди сезнең ниләрегез, урысча әйтмешчә, претензия. Булай имеш нәрсә ул менә тыеп тик, тыерга тик, не пущать. Нәрсә дип әле? Беляковны әйткәннәрме, как бы чего не вышел дип әйткән Чеховта, кемнәр әйткән, әле органчикмы булган, нидә Салтыков-Щедринда, имеш не допущу, разорю дип кычкыра. Шул шикелле шул вакытта тик акырып кына тыеп кына торганнар инде. Хатта без әнә теге Свердловск өлкәсе сәяси агарту йорты, областной дом политпросвещения, шунда дигән абзый бар, мен мөдиренең урынбасары, мен ханы шул татар икән белеп барып сөйләшкән ике вакытта. Мен әйтәм, әйдә Мәскәүгә хат языйк, ник безне монда шулай безгә шундый уңайсыз шартлар тудыралар, татарга нитеп рухи байлыгын уннан ништә кулланырга мөмкинлек юк дип, шулай дип ул риза булды инде. Шулай калды инде кызганычка каршы. Инде нәрсә дип иде? Урыс әйтә бит, надо отдать должность справедливости. Гаделлеккә инде үзенең киләчәген бирергә кирәк. Кирәчәгенме? Ничек инде телевизордан анда санда сирәк буладыр. Я Әлдәрмәш авылыннан Әлдәрмән бабай шул хакында күрсәтәләр, я Муса Җәлил белән бәйләнештә шул теге спектакль күрсәтәләр. Сирәк анда санда Мәскәүдән шул беренче канал күрсәтеп торадыр инде шул татарларның спектакльләрен, ансы да ярый. Башка бер нәрсә дә булмадыр. Юк, бер нәрсә дә булмады. Анда санда менә Екатеринбург шәһәренә, менә анда филармония бар, без узып барадык. Шунда бер вакытта шул теге Сабантуйга барган минем иптәшләрем, алар шулар белән кергән. Шунда инде кызганычка каршы мәрхүм инде безнең бүйек адәм шәхесе татар халкының Илгам Шакиров, Илгам Абу Шакиров, шуны килергә, шуны килә дип игълан иткәннәр. Шул мен күрдем дә шуны кирип билет алып куйдым инде. Анда Вафира мәрхүм да инде кызганычка каршы без аның кызы белән 97 елны хатта Кипр утравына барган яшьләрнең курылтай булганда, шунда 7нче курылтай, шунда 10 кеше бардык Татарстаннан, 5 егет, 5 кыз. Шунда Вафира Гызатуллина кызы барадыр. Вафира Гызатуллина килеп чыкты, хатта шунда мен ихтибар иткәнем, ул теге сәхнәгә менеп берсе бер шәҗәк бирәс килдеме, нәрсәме, сеңлем дип өндәште шунарга. Мен шунда аптырап калдым, әйтәм, без бит инде ништер аңласагыз доңкыланып китте бераз. Оренбург өлкәсендә үстек, анда безнең авылда татар бераз гына, без инде казак халкы арасында урыс авылында, анда авылның бер төбәгендә генә инде татар, бер ничә урамда казак, бүтән калганы әллә 80% исә буламы, аннан артык әллә 70% урыс һәм инде ни Мордва урыслашып беткән, Украин урыслашып беткән. Хатта минем авылдаш берсе быел барганда әйтәдер, минем анам ди,
Нидән ди Винница өлкәсенә килгән мед. Аны сөйләгәннәр. Соңдан әйтте, ул ди Яһуди бит, Яһуди анасы димәйтем. Нигә ми әйтәм ул алар шундый шумарган беткән. Минем хатта бер туганы аның кечкенәрәк анардан кечерәк дус булган ике беренче класс сыйныфларда мәктәптә. Бик шундый йомшак кына, ипле генә әйтәм. Әнә кайсы алар сәләтендә бит, сәләте бит алар шундый теге кеше белән йомшак кына сөйләшәләр. Бер дә конфликтка нитмиләр, катнашмыйлар конфликтта. Хатта минем бер мәрхүм абыем мин вакытында урыста күршедәге урыс малае Вова дигән, фамилиясе әйтмим, ул һәр әйтсәләр, икәүләре барып шуннан теге урта кырый дип әйтәләр инде, средний край дип. Шунда барып төннә кереп йортына, сарайына кереп күгәрченнәрне урлаганнар. Шунда хатта теге бездә авылда беркайчан булмыйдыр, барып мәсәлән милициягә гариза язырга юк. Алар әтисе килеп безнең әтигә зарланган, синең балаң мәсәлән күрше малай белән килеп ди, минем төннә ди күгәрченнәрне урлаган ди. Ул күгәрчене бик яратадыр, хатта миңа әти исе китмәсә дә, алар белән ничектер сокланадыр, иң төпчек баласы белән, миннән өлкәнрәк баласы белән төстүбә, ягъни Соллес шәһәргә барганда ул 25 суммы, әллә 50 суммы, әллә ике күгәрчен 50 сумгамы, хатта шундый теге пародиясы дип әйтәләр бит. Шуны алып кайтадыр. Менә шул яраткан баласы өчен хатта акчаны да җәлләмиләр яна. Ул шуны карамастан ул инде эт песи, нәсе песиләрне азаплыйдыр, күгәрченнәрне теге песи тотып ашаса, шуны азаплыйдыр бичара. Мин аны күзгә төшмәде, апам әйтәдер, ул ди лисапеткә утырып ди, песине койрыгыннан бәйләп ди, авылдан ташыдыр, шулай итеп йөриләр. Урам буенча шулай дип өстерәп йөридер, азаплыйдыр ди. Мен күрмәдем инде. Ул миңа мактанадыр, мен менә ниләрне карсакларын тадырым, алар хатта тиресен ди исән чагында теге сыдырып аладыр инде, алар елап җибәрәләр. Мен әйтәм, менә ничек күрдегезме? Шуны әйтәсе килә. Шулай инде ул менә кешенең тормышында инде нәрсә була, төрле нәрсә була. Яшь чагында кеше кемдер кайсысы бик шундый ни була инде, усалмы инде, нәрсә дип әйтәләр инде, живодер дип әйтәләр. Кызганычка каршы менә шул яхшыны яхшы дип әйтергә кирәк, яманны яман дип әйтергә кирәк. Мен әйтәсе килә, ул бездә менә кайсы вакытта кешене исән чагында имеш әйтсәң дошман буласың, ул киткәч тә ярамый дип. Мен әйтәсе килә, күпме кеше тормышында нәрсә эшләде, бәрсен әйтергә кирәк. Ул кемгәдер ошап җитмәс. Менә әйтәсе килә, менә Екатеринбургта нәрсә ошап китмәс. Екатеринбургтан китте, шәһәр турында сөйләмәде дип. Ул университетта укыган чакта без күп кешеләр белән таныштык, күп кеше белән сөйләштек. Аны көзгө кебек менә, көзгө син үзеңне белмисең ни икән, көзгә карасаң, көзгә игътибар итәсең дә, көзгө күрсәтә үзең нинди икән. Менә мин мәсәлән укыган чакта мине курсташлар, бүтән милләт вәкилләре, ахилләрем, вәкилләрем миңа әйтәләр, ник син татарча сөйләшәсең? Бездә бит инде бер нәрсә җәмгыять, единый общность, советский народ. Ник ул бер телендә сөйләшергә, кая язылган шуны да әйтәдер. Инде мин аны хакмалар, бәлки хак сөйлиләрме дип шул шикләнеп йөргәнем. Шул менә стройкада мин караучы булганда, иң беренче вакытта ул теге өйне элек җимергәннәр дә өйләрне, шунда яңа ит төзеп яталар. Шунда кемдер шуна күчергәннәр, аларга фатир биргәннәр. Алар бабай белән әби, урысмы әллә бүтән милләт вәкилеме килеп, алар шунда инде анда нәрсә инде шул. Капкалар югары күрмиләр берәрсә, мен әйтәм, сикергәни, мин монда караучы, нәрсә телисез. Менә шунда безнең йортыбыз торган иде, авыл йорты шикелле ди. Мин алар белән сөйләшеп киттем. Мен әйтәм, менә зарландым аларга. Минем укыган җирдә, әйтәм, университетта миңа бәйләнәләр, ник син үз телендә сөйләшәсең дип. Алар миңа әйтә, хатта хупладылар, бездә элек ди авыл ди, күрше авылда тордылар ди. Шунда да ди күрше авылда торса да килеп, алар урыслармы, бүтән әллә мари халкымы, әллә удмуртмы, нинди халык белмим инде, кызганычка каршы. Алар ди татар авылына
айырым торсалар ди, татар телен беләләр, киләләр, татарча сөйләшергә тырышалар иде. Инде мәгълүмдер инде сезгә ул җәмәгать элек татар тырышмаган инде ул телләрне өйрәнгән. Габдулла Тукай хатта шулай зарлангып торган инде, менә татар өйрәнәсе килми урыс телен, ул урыс телен өйрәнсә, урыс әдәбиятыннан башка хатта чит ил әдәбиятлар белән танышыр иде дип, шулай кызганып торган инде ул. Хәзер инде киресенчә менә безнең татар халкы нигә кирәк ул татар теле дип, кайсы вакытта ул беләсезме, бер нәрсә дөньяда буштан бушка килми. Ул мәсәлән вакытында мин кул селтәп торсам, тел кирәкми безгә дип, әти әнинең кушканын тыңламасам, алар теге безгә өйдә тыялар, урысча сөйләшмәгез, урамда сөйләшерсез дип, безгә татарча гына рөхсәт итәләр өйдә сөйләшергә. Шуңа күрә без бераз телне саклап калдык. Авылда татар теле бетеп, әкрен-әкрен бетә башласа да, элек бер мизгел мәктәпләр булган, сыйныфлар, шунысы япканнар аларны. Без апам берсе әйткән, бик өлкән яшьтәге. Ул хатта сугыштан соң әкрен-әкренме япканнар, әле 50нче еллар башларында. Шундый килә. Бара-бара кирәк булды. Төркиягә барсаң, Кипрга барсаң, кая барсаң, мәсәлән, хәзер инде Урта Азиягә барсаң да татар теле кирәк. Кемдер уйлый, не кирәк ул, менә кирәк. Булганнан ул зыяны килми бер кайчанда. Менә мәсәлән, ул запас карман не тянет дип урысча әйтәләр. Мин әйтәс килә, менә төрле якларга йөрергә шундый ихтияҗ булса, нәрсә дип әйтәләр инде. Максатың булса, кызыксыну булса, ул мәсәлән син бер кайчанда атып ташламыйсың инде. Менә миндә Казакстан акчалары бар, хатта Молдова акча, Украина акчалары, төрле акчалары бар. Чөнки син барып чыксаң анда, синең кулыңда шул акчалар бар. Шул кебек бу телләрне белү, телләр хакында белем, ул бер кайчанда зыян китерми. Әле менә бу тормышта да шул милләт вәкиле белән, милләт кешесе белән сөйләшсәң дә, аның күңеле була. Ул якларга барсаң да, сөйләшеп ул сине хатта кунак итсә, чәйгә дә чакырса, син аны ничек рәхмәтеңне ничек белдерәсең? Шул аның телендә сөйләшсәң, ул инде шатланып китә. Нәрсә ди әле без Кодагый мәрхәмәт итәдер, полный расчет ди, шуның шикелле расчет дип уйлый инде. Сез алар хөрмәт итеп, алар телендә сөйләшкәч. Менә мәктәпләрдә мәсәлән, алман телен өйрәтәләр, инглиз телен өйрәтәләр, төрле халыкларның телләрен, дәүләттәге төрле халыкларның телләрен өйрәтәләр. Әкше уйлый, не кирәк менә бу татар теле, не кирәк ди. Бер кайчан килеп чыкса, шунда үкенә инде ул. Менә хатта эштә дә кирәк була. Ул менә мин Казакстанга бардым, белмәсәм мин мәсәлән татарча, мин казакча да сөйләшә алмасым, чөнки телләребез бик якын. Мин аны менә бер мезгил шунда тик тыңлап торасың да, инде үзгәреп китә телең, шул ук казакча бераз теге сөйләп китәсең. Әле инглиз телендә әйтәләр бит, син ди аларга турыдан-тур әйтмә, ничектер сакауланып сөйләшсәң ди, алар ни күбрәк аңлый ди. Мин аны мазак дип уйлаган идем, ул хак бул сүз булып чыкты, чөнки мин инглиз телен өйрәнгәндә аны тыңлыйм, берсе бер акцент белән сөйли, берсе бер төрле сөйли теге. Мин инде ачуланып язган идем, миңа әйтәләр, язалар җавап. Ул ди берсе булай сөйли, берсе булай сөйли, шуңа күрә ди, сез ничек сөйләшсәгез дә була дип, иң беренче шул ни ди, телегезне шул теге сакауланып сөйләшсәгез. Шуңа әйтәс килә, һәр милләт арасына барасың, син аны яхшы кабул итсеннәр дип, син аны бераз менә телләрен белергә тиеш. Иң төп телебез шул менә нигезендә, туган телебез шул. Чөнки син аны хатта уңай менә сез йортыгыз бар, йортыгыз ул телебезне белү, сүзләрен, лексика дигән, ягъни. Сез инде әйтәләр, фәлән йортны төзә алмыйсыз, төзә аласыңмы дип менә кеше әйтә сиңа. Мин әйтәм, төзә алам инде, ник шулай дип әйтәм. Чөнки мин аңада кирпечләр, кайсы кирпечләр, ул сүзләр, ул халыкның кулланган, я ул халыкта уртак шундый сүзләр бар, мәсәлән. Җәмәгать, кунаклар килде, мин сүндереп куям пока.